Сәлем, дуслар! Сәлем, тылсымлы рәсем дәресенә рәхим итегез. Бүген безнең ипи бәйрәме. Ипиләр безнең иген кырларда шаулап үсә. Башаклар бөтен дөньяны алтынга күмә. Һәм бүген без сезнең белән менә шундый матур рәсем ясарбыз. Башладык? Әйдәгез, дуслар. Дуслар, бу рәсемне ясар өчен безгә гуаш буяулар, стакан белән су, төрле зурлыктагы пумалалар һәм ак кәгазь бите кирәк булачак. Иң элек кәгазь битен су ярдәмендә дымландырабыз. Дуслар, хәзер зәңгәр төсне алабыз һәм рәсемнең иң эске өлешеннән буй башлыйбыз. Зәңгәр төскә ак төсне кушып җибәрәбез. Менә шундый матур күчеш барлыкка килергә тиеш. Без әкренләп зәңгәрдән акка таба күчәбез. Дуслар, менә сез күреп торасыз, без рәсемнең уртасына килеп җиттек, кәгазь битенең уртасына килеп җиттек һәм аны ак төс белән тәмамладык. Зәңгәр төстән ак төскә таба күчеш ясап куйдык. Инде кәгазь битенең аскы өлешен без сары төс белән бизәячәкбез һәм сары төстән кызгылт сары төскә күчеш ясаячакбыз. Без сары төстәге гуаш буяуларны алабыз һәм кояш рәсемен ясыйбыз. Сап-сары алтын төсендәге болын кырларны, иген кырларны ясауга күчәбез. Рәсемнең аскы өлешенә җиткәндә, без кызгылт сары төсне дә кушып җибәрәбез һәм сары төстән кызгылт сары төскә таба күчеш ясыйбыз. Рәсемебезнең фоны әзер, ул кипкән арада, дуслар, әйдәгез әле ипи һәм аның тарихы турында матур бер видео карап китик. Достым, синең ипине күргәнең, аның хуш исен сизгәнең, аны ашап караганың бар. Шулай бит? Ипинең нинди генә төрләре юк. Ак ипи, арыш ипие, кукуруз ипие, шүпрәсез ипи, бөртекле ипи. Ипи тәмле генә түгел, әле бик файдалы да. Анда көч һәм энергия бирүче углеводлар А, Б, С, Е, П витаминнары, кальций, магний, йод һәм тимер бар. Татар халкының борын-борыннан ипигә хөрмәте бик зур булган. Аны кадерләгәннәр, табынга иң беренче итеп ипи куйганнар. Ипи туз, якты йөз, илтерәге икмәк дип мәкалләрдә әйткәннәр. Ә менә иң беренче ипине кем уйлап тапкан соң? 15 000 ел элек борынгы кешеләр ризык эзләп йөргәндә бөртекле үсемлекләр күреп алган. Алар бу үсемлекләрнең орлыкларын җыеп, элек ши килеш ашаганнар. Аннары арыш һәм бодай бөртекләрен ташлар ярдәмендә ваклап, он ясарга өйрәнгән. Онга су кушкач, камыр барлыкка килгән. Борынгы кешеләр бу камырны утта пешереп караган. Беренче җәймәләр әнә шулай ясалган. Чын ипи соңрак 5000 ел элек борынгы Мисырда әзерләнгән. Риваят буенча, затлы гаиләгә җәймә пешерә торган кылларның берсе ясаган камыры турында онытып җибәргән.
Кояшта торган камыр бераз гына әшеп киткән һәм савыт эшеннән өскә күтәрелгән. Кол бу әше камырны нишләтергә дә белмәгән, аннары куркып кына аны пишкә тыккан. Пешеп чыккач, хуҗалар ризыкның хуш исенә һәм тәмлелегенә шак каткан. Беренче ипи әнә шулай барлыкка килгән. Бик күп еллар элек ипи пешерүче бик зур хөрмәткә ия кеше булып саналган. Аның сәламәтлеген һәм исәнлеген дәүләт башлыгы үзе кайгырткан. Чөнки пешекче белән берәр хәл килеп чыкса, бөтен ил ач кала алган. Ипи пешерү кагыйдәләре сер булып сакланган. Буыннан буынга тапшырылган. Дуслар, сезгә ипинең бай һәм кызыклы тарихы ошагандыр дип өметләнәбез, без дәвам итәбез. Сары төсне алып, башаклар ясарга керешәбез. Без аларны эз калдыру алымы ярдәмендә ясыйбыз. Помалабызны яхшылап гуаш буяуларга манабыз һәм менә шулай итеп Әлфия апа шикелле рәсемдә эз калдырабыз. Без кызгылт сары төсне аламыз һәм шул ысулыбызны кабатлыйбыз. Охры төсен кулланабыз. Аның ярдәмендә дә башаклар ясыйбыз. Дуслар, игътибар итегез. Безнең артта урнашкан башакларыбыз кечерәк, алдагылары зуррак. Крем төстәге гуаш буяуларны һәм иң нечкә помаланы алабыз һәм башакларга сабаклар ясыйбыз. Ак төстәге гуаш буяуны алып, башакларның ян якларын буяп чыгабыз. Булай итеп без аларга күләм кертәбез.
Күрән төстәге гуаш ярдәмендә күләгә биреп чыгабыз. Башакларның караңгы якларын ясыйбыз. Дуслар, нечкә помаланы алып, рәсемгә детальләр кертеп бетерәбез. Ак төстәге гуаш буяуны һәм калынрак помаланы алып, зәңгәр күктә ак болытлар ясыйбыз. Дуслар, менә шундый матур, алтын башаклы кыр рәсеме килеп чыкты. Без аны гуаш буяулар ярдәмендә ясадык. Ак төс белән яктылык, күрән төс ярдәмендә күләгә кушып җибәрдек.